Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd, biz tefsir derslerin devam etamiz. Ham bugungi dersde biz Falaq suresinin tefsirini alırız. Falaq suresi bilen Nas suresi alar gadatda indi birge yuriler. Çünki alar birge ingenler. Falaq suresi bilen Nas suresi Muslim jintında kildi bit. Elem tera ayatin unzilet leyle lem yura misluhunne qat. Kul a'udhu bi rabbil falaq, kul a'udhu bi rabbin nas diyemit Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Күрдеңме ди, бүтүндө түшкөн аятларны ди, моңарча аларга тиң, алар шикелле бер аятта иңмәгән иде. Ул да булса, Кул а'удhu bi rabbil falaq, шушы Фалак сүрәсе, һәм инде Кул а'удhu bi rabbin nas, үткән дәрестә үткән Нас сүрәсе инде. Шуны да без әйткән идек. Менә маугизатәйн дип атала инде, ике сыйыну, саклау, сорый торган сүрәләр дип йөртелә инде маугизатәйн. Шушы саклау сорый торган, сыйыну сорый торган сүрәләр инде, һәм әйттек, йоклар алдыннан үзеңә укып 3 тапкыр эшкерергә кирәк, һәр намаздан соң инде укырга кирәк дидек. Ул иртәнге намаздан соң 3 тапкыр, акшам намазыннан соң 3 тапкыр, калган намазларда инде иле икенде һәм ястүдә 1 тапкыр инде. Һәм гомумән эшкерү өчен сихердән, бузымнан, күз тиюдән сакланыр өчен иң кулай, иң файдалы, иң ышанычлы шушы сүрәләрне укып эшкерү инде. Менә бу сыйны яклау эзли торган иң көчле сүрәләрнең берсе. Һәм без инде үткән дәрестә менә Фалак, вәсвәсә, төрле уй фикерләрдән, начар уй фикерләрдән Аллаһ Тәгалә сакласын өчен, төрле бузыкка, гынахлы эшкә этәрә торган фикерләрдә имин булсын өчен шушы сүрәләрне укырга кирәк диде. Һәм безне шушы фахиш гамәлләргә этәрә торган, өнди торган кешеләрнең явызлыгыннан Аллаһ Тәгалә сакласын өчен без әйттек, менә бу күңелдә туа торган уй фикерләрдән саклансын өчен Нас сүрәсен укырга кирәк дидек. Менә Фалак сүрәсе монсы инде бәйле гамәлләр белән, һәм ул яшерен гамәлләр. Әмма яшереннән дә иң куркынычы, гамәлләрнең иң куркынычы нәрсә? Сихер, шушы бузым, шулай бит көнчелек, һәм менә бу төннә эшләнә торган бузыклыклар, һәм барча явызлыклардан саклана торган, саклый торган, сыена торган, яклау сорый торган сүрәләрнең берсе ул Фалак сүрәсе инде. Һәм без аны менә алып китербез. Иң беренче инде мин шушы гарәпчәсен укып чыгармын, аннары инде без аны татар телендә укырбыз. Аннан инде һәрберсен инде һәрбер аятны тәфсирен кылып, бәян кылып китербез. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Кул аузу би раббил фалaq. Әйтти, таң Раббысына сыенам ди. Мин шәрри ма халaq. Һәм ул бар кылган нәрсәләрнең явызлыгыннан шулай сыенам ди. Ва мин шәрри гасиқин иза вaqab ди. Һәм караңгылыктан каплаган вакыттагы явызлыгыннан сыенам, саклау сорыйм ди. Ва мин шәрри наффасати фил уqad ди. Һәм нәрсәдә төеннәргә рүше сихерче хатыннарның явызлыгыннан сыенам ди, яклау сорыйм ди. Ва мин шәрри хасидин иза хасад ди. Һәм көнченең көнләшкән вакытта булган явызлыгыннан сыенам, саклау, яклау сорыйм ди. Кемнән ди? Шушы таң аттыручының Раббысыннан ди. Иң беренче аят инде кул дип әйтә, кул нәрсә дидек? Әйт дидек. Шулай бит инде. Аузу үткән дәрестә алдык. Яклау, саклау, сыену сорыйм. Сыену эзлим кемнән? Рабб. Рабб, Раббысы, тәрбиячесе, идарәчесе. Шулай бит Фалак. Фалак дигән сүз таң дигән сүз. Ягъни безнең бит инде караңгы төннән соң нәрсә килә? Яктылык килә. Иртә яктыра башлый. Шушы яктыра торган вакыт инде ул Фалак дип атала. Иртәнге яктыру, караңгылыктан соң яктылык килү Фалак дип йөртелә инде. Ягъни менә шушы Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кем идарә итә? Көн төннән соң көн тудыра, көннән соң төн тудыра. Кем идарә итә? Һәр көнне төгәл итеп, көннән соң төнне, төннән соң көнне кем алмаштырып тора? Төп төгәл итеп.
bir сәгатькә дә, bir минутка да кичекмичә, калмыйча, саңа калмыйча Аллаһы Тәгалә көнен төнгә алыштырып тора. Моның да инде безгә уйланырга bir мөгъҗиза бар. Һәр көнне шулай бит. Аллаһы Тәгалә көнне яратты, бар итте эшләр өчен, тырышлык куер өчен, төнне яратты ял итер өчен, көч җыер өчен. Һәм шушы менә көнне төнгә, төнне көнгә алмаштырып торучы хуҗадан, идарәчедән, тәрбиячедән яклау, саклау сорыйбыз нәрсәләрдән? Мин шәрри ма халак. Икенче аят. Ул бар кылган нәрсәләрнең явызлыгыннан. Ягъни мин шәр ул бузыклык, явызлык. Халак бар итү. Ягъни Аллаһы Тәгалә бар кылган явызлыклардан сыйыну. Шул ук кем явызлыкны кылган, шуннан ук саклау сорыйбыз. Ни өчен Аллаһы Тәгалә явызлык кылган? Бу инде Аллаһы Тәгаләнең бер зур хикмәте, кешене сынап карар өчен. Яхшылык бар, явызлык. Син кайсысын сайлыйсың? Чөнки явызлык булмаса, яхшылыкны белмәсәк, яхшылык булмаса, явызлыкны белмәсәк, шулай бит инде һәр берсе үз урынына кирәк. Теге акны ак икәнен белер өчен кара төс кирәк бит. Шулай бит. Караны да шулай кара начар икәнен белер өчен ак төс, яктылык кирәк. Шушы ике үлчәү булсын өчен, безгә айырыр өчен нәрсәнең нәрсә икәнен безгә явызлык та кирәк, яхшылык та кирәк. Һәм Аллаһ Тәгалә безне сынап карар өчен, имтихан кылыр өчен яраткан, бар иткән явызлыкны да. Һәм шушы Аллаһ Тәгалә яраткач, без менә bundan бар иткәч, яралткач, ярату дигән мәхәббәт дигән сүздә яралту, бар итү. Явызлыкны бар иткәч, менә дөньяда да бит шулай. Мәсәлән, кеше бер нәрсәне ясады икән, баланы үстерде икән, һәм ул әти-әнисенә итәгатьле, аның сүзен тыңлый икән, берәр кеше начарлык кылды икән, әти-әнисенә килеп әйтә бит. Шулай бит, малаеңнан сакла, малаең белән сөйләш әле дип. Теге начарлык кылмасын, нитмәсен. Чөнки ул аны үстерде, карады, характерын белә, каян басасын белә, ничек аны туктатасын белә. Шулай бит инде. Теге әти-әнисе яхшырак белә. Һәм Аллаһы Тәгалә яхшырак белә, явызлыкны бар иткәч, ничек аннан яхшырак сакланырга. Һәм менә монда да шушы галәмнәрнең Раббысыннан сыйыну, саклау сорыйм, нәрсәдән бар кылган инде явызлыклардан, барча кешеләрнең дә, барча мәхлукатларның да. Әдәми заттан булсынмы, хайвани заттан булсынмы, хәшәрәтләрдән булсынмы, җиннәрдән булсынмы, бөтен хайваннардан булсынмы, бөтенесеннән инде Аллаһы Тәгаләдән нәрсә сорыйбыз? Яклау, саклау. Һәм өченче аятта нәрсә ди? Ва мин шәрри гасиқин иза вақаб ди. Караңгылыкның каплаган вакыттагы явызлык. Ягъни күп явызлык, әшәкелек, криминал. Теге криминал сводкаларны карасак, хәбәрләрне инде күп преступление дигәндә менә бу явызлык, җинаят эшләнә кайчан? Караңгы вакытта. Шулай бит, чөнки кешеләр күбесе урамда калмый инде, күбесе эштән кайтып китә, күбесе теге ял итә, йоклый. Һәм шушы вакытта нәрсә эшләнә? Талау, анда көчләү, анда караклык булсынмы, анда сугыш булсынмы, эшчелек булсынмы, бөтен явызлык кайчан эшләнә? Караңгылыкта. Шуңа күрә бит инде сөннәт булып тора, ястү намазын укыгач инде ишекләрне бикләп, өйдән чыкмаска. Иллә дә мәгәр теге кунак килсә генә, гыйлем алу яки берәр файдалы эш эшлисе булса гына, бик тә кирәкле ярый инде ястүдән чыгып йөрергә. Әмма хәерлерәк ястүдән соң инде ишекләрне бикләп өйдә булырга. Чөнки караңгылык төшү белән бу шайтаннар дигәндәй явыз җаннар, алар инде бузыклык тарата йөри башлыйлар. Һәм бөтен шушы күп кенә явызлык, әшәкелек кылына кайчан? Гынахлар кылына. Шайтаннар кайчан вәсвәсә кыла башлый кешегә явызлыкка этәрер өчен? Шушы караңгылык вакытында, төнне. Һәм шуңа да менә бу караңгылыкның явызлыгыннан Аллаһы Тәгаләдән саклану сорыйбыз. Аллаһы Тәгалә безне төрле маньяклардан, бандитлардан, этләрдән булсынмы, анда төрле җиннәрдән, бузык кешеләрдән шушы караңгы вакытта безгә һөҗүм ясамасыннар өчен, безгә карата җинаятләрен кылмасы өчен без нишлибез? Шушы
аят белән Аллаһы Тәгалә саклавын сорыйбыз. Акшам намазыннан соң 3 тапкыр укыйбыз дидек бит. Акшам намазыннан соң караңгы төшә. Караңгы керә башлый. Һәм шуңа да 3-4 тапкыр шушы сүрәләрне укып без нишлибез? Аллаһы Тәгаләдән саклау сорыйбыз. Әмма буларны укыганда инанып, ышанып, бер шиксез, менә күңел аша, йөрәк аша чыгарып укырга кирәк. Автоматизм гына түгел, тел белән генә. Теге коры шигырь ятлаган шикелле генә түгел, аңлап, күңел аша чыгарып ихластан әйтелсә генә файда була. Абылай теге шигырь ятлаган шикелле генә әпсен-төпсен генә китереп утырсаң, оннан файда булмый. Менә аңлап, мәгънәләрне төшенеп, чынлаптыр Аллаһы Тәгалә ярдәм итә дип, Аллаһы Тәгалә генә саклый дип, ул гына безне яклый ала дип, аңа гына сыенам дип укысак, һич шиксез инде файдасы булачак. Һәм өченче кемнән сорыйбыз? Ва мин шарри наффасати фил уқад дип. Һәм тиеннәргә өрүче сихерче хатыннарның явызлыгыннан, ягъни сихерләрдән. Менә тиенгә өреп, шар, бузыклык ди, наффасат инде ул өрүче хатыннар. Уқад ул тиен дигән сүз. Уқад тиен. Чөнки гадәттә сихер кылына шушы тиеннәр ясап, кешенең чәчен алалар, яки тырнагын алалар, шулай бит, яки карточкасын алалар. Һәм шуларга теләсәң әпсен-төпсеннәр, теләсәләр укып, аларны тиниләр. Шылгыйлар, бәйлиләр, тиниләр инде теләсәләр заклинанияларын укып инде. Аннан соң инде конкретный бер кешегә инде сихер кертәләр. Сихер ислам динендә инде бик зур гынахлардан санала. Бу харам булып тора. Бу күферлеккә, исламнан чыгара торган, кешенең мусульманлыгын ала торган, имансыз калдыра торган гамәлләрнең берсе. Ничек Бухари җибентендә килде, иштәни бис саб'ан мубиқат диде. 7 зур гынахтан халакәткә илтәтен сакланыгыз ди. Шуның берсе сихер диде. Һәм Табарани җибентендә килгән хадистә бар, лейса минна ман сахара ау сухира лаху ди. Кем ди сихерчелек белән шөгыльләнә икән, сихер ясый икән, шулай бит инде ул ди бездән булмас ди. Һәм бит инде күп кенә шулай сахих хадисләрдә дә килә, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәлләм Муслим җибентендә килә торган хадистә кемдә кем күрәзәчегә яки сихерчегә бара икән, аннан нәрсәдер булса да сорый икән ди, аның укыган намазы 40 көн буе кабул булмаячак ди. Әмма икенче риваятта килә, Муснад Имам Әхмәд җибентендә килә торган хадистә нәрсә ди? Кемдә кемди багучыга яки күрәзәчегә, сихерчегә бара икән ди, һәм аның сөйләгәненә шанса ди, шана икән име, инана икән, дөрес әйтте бу дип уйлый икән ди, ул кеше ди Мөхәммәдкә саллаллаху алейһи ва сәлләм иңгәнгә күферлек кылган була. Ягъни шушы ислам диненә Алла Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәлләмгә иңгән Коръәнгә ди күферлек кылган була ди. Һәм менә шушы, чөнки сихерчелек ул күферлек, менә шушы җиннәр, шайтаннар белән эш итү була инде. Ул яшерен гамәл инде. Аны теге мәсәлән җилдә, давылда, сквознякта булды икән, авырта башлыйбыз бит инде. Сәбәбе бар. Нәрсә? Салкын тию, илдә тору, шулай бит туңу. Һәм монда син сау сәламәт йөгереп йөрисең, икисәк кенә бер нәрсә дә булмаганда караватка ятасың. Хәлең булмый, ялкауланасың. Яки, мәсәлән, хатыныңны яратаң, хөрмәт итәң, кисәк кенә аңа карата нәфрәт уянды. Яки киресенчә бер кешегә шундый нәфрәтле идең, күрә алмыйң, һәм киресенчә моңа карата ярата башлыйсың, мәхәббәтең уяна. Ягъни, менә сихерчеләр шуның белән дә шөгыльләнә, гаиләләрне тармар итү, аерылу гада сәбәп була. Теге бер ирне хатынга яраттыралар яки хатынны иргә яраттыралар, яки киресенчә бер-берсен күрмәс дәрәҗәгә җиткерәләр инде. Акылдан яздыралар. Шуңа күрә менә бу сихер дә менә шушындый кешегә зур кайгыга китергән күрә, гаиләләрне җимерткәнгә, кешене акылдан яздырганга күрә, шушындый борчуга салганга күрә, кешенең тормышын бузу сәбәпле ул шундый зур гынахлардан саклана. Һәм ул күферлек, чөнки җиннәр белән эш итә. Җиннәр белән эш итә икән инде, ул Коръәнне мәсхәрә итәргә, ул диннән көләргә һәм Аллаһтан инкар итәргә чакыра. Шул вакытта гына җин кешегә хезмәт итә башлый.
dinнән көлмичә, шушы Коръәнгә Аллаһы Тәгалә күфрлек кылмыйча җен нишләми? Ул хезмәт итми кешегә. Шуңа да әгәр дә кеше багучылык, күрәзәчелек, сихерчелек белән шөгыльләнә икән, димәк ул Алла сакласын, астагфирулла, Аллаһ та безне саклый күрсен, ул күфрлек кылган була, шушы Аллаһ Тәгаләнең диненә күфрлегенә. Шушы сихер турында иң зур дәлил дигәндә, иң зур аят ул Бакара сүрәсенең инде 102-нче аяты. Анда Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә бит: "Ваттаби'у ма татлу шаятин аля мулки Сулейман" ди. Алар да шайтаннарның Сулейман патша булган заманда сөйләп йөргән сүзләренә иярделәр ди. Тик ди нәрсә ди? "Ва ма кафара Сулейман, валакинна шаятин кафару юаллимана ан-наса сихра ва ма унзила аля ал-малакайни би Бабила Харут ва Марут". Тик Сулейман ди күфрлеккә төшкән булмады ди. Ягъни Сулейман пәйгамбәр, яһүдләр әйттеләр бит, Сулейман ул сихерче булды, сихергә өйрәтте дип. Һәм Аллаһ Тәгалә инкар итте моны. Сулейман ди күфрлеккә төшкәне булмады ди. Дөреслектә ди шайтаннар ди күфрлеккә төштеләр ди. Алар бит кешеләргә сихер өйрәттеләр ди. Алар ди Тауратны яшерүче яһүдләр шулай ук Бабил шәһәрендә Харут белән Марут исемле фәрештәләргә ингән нәрсәләргә иярделәр ди. Һәм нәрсә дип әйттеләр ди? Харут ва ма юаллиман мин ахадин хатта якула иннама нахну фитнатун фала такфур ди. Әмма Харут белән Марут шушы фәрештәләр инде дөреслектә без синең өчен фитнә гына, сынау гына дидек. Сынау өчен җибәрелдек диде. Имтихан дидек. Шуңа күрә шушы сихер белән шөгыльләнеп күфрлеккә төшә күрмәгез дип әйттеләр ди. Кисәттеләр ди. Ягъни шушы сихер төште җир шарына сынау өчен. Кеше калыр микән? Шушының белән шөгыльләнер микән ди. Әмма кисәттеләр, бу бик зур фитнә ди. Бик зур гынах ди. Иранәсез икән ди. Шу фәрештәләр иратыр алдыннан аны кисәттеләр ди. Һәм бер кешене дә сихергә өйрәтмәделәр ди. Аларга килүчеләр ди ир белән хатын арасын бузатырга сихер усулларын өйрәнделәр ди. Без әйткән бит, гаиләләрне җимерәләр. Күп кешеләр килә, матур гына яши идек ди, ирем күрәлмәс дәрәҗәгә җитте ди. Тик торганда ди, бернинди сәбәпсез ди. Икенче хатынга чыгып китте ди. Ягъни бер хатын яратмый күрә алмый ди. Аны ярата башлады. Менә кешеләр килә. Һәм нәрсә ди? Менә алар ди ир белән хатын арасын бузатырган сихер усулларын өйрәнделәр. Тик шундыкта ди сихерчеләр Аллаһ рөхсәтеннән башка ди бер кешегә дә зарар китерә алмыйлар ди. Менә монда шуны онытмаска кирәк. Сихерчеләрдән куркырга кирәкми. Чөнки Аллаһның рөхсәте булмаса, алар бернинди зыянда сала алмый. Алар үзләренә генә зарар китерә торган һәм һеч нинди файда бирми торган нәрсәләр өйрәнәләр ди. Алар шушы нәрсәләргә тап булучыга ахиратта җәннәт насыйп булмаячагын белделәр ди. Аларның урыннары җәһәннәм ди. Кем сихер белән шөгыльләнә, аларның үз-үзләрен сату хисабына ирешкән нәрсәләреннән дә начаррак нәрсә була алмый. Әгәр шуны белсәләр иде, ләүкәну я'ламун ди. Әгәр шуны белсәләр иде. Шуңа күрә менә бу сихер белән шөгыльләнү гаиләләрне тармар итү инде. Бу бик куркыныч зур гынахлардан санала. Шуңа күрә инде моннан сакланырга кирәк. Һәм сихердән саклану өчен инде менә шушы сүрәләрне укырга кирәк. Сихердән саклый ала Аллаһы Тәгалә генә. Шуңа күрә һәр вакытта да инде Аллаһ белән күңелләрне бәйләргә кирәк. Аллаһны зикр итәргә кирәк. Менә бу иртәнге кичке зикрләрне һәр даим әйтеп барырга тырышырга кирәк. Һәр вакытта да Куръан укып барырга тырышырга кирәк. Кем Куръанны күп итеп укый, фикерле, уйлана, бу кешегә инде сихер кирү ихтималы әзрәк. Һәм тәһарәтле йөрергә тырышырга кирәк. Кем тәһарәтле йөри, шики сихер, шушындай бузоннар керә, алар пычрак җиргә генә. Тәһарәтле килешерсән, тәһарәтле булсан, чиста пак җиргә начар әйбер керә алмый. Шуңа күрә менә булдыралганча, әгәр дә иртәнге кичке зикрләрне әйтәсең икән, тәһарәтле килешерсең икән, һәр даим Куръан укып йөрисең икән, инде сиңа сихер кирү ихтималы бик әз. Кирергә мөмкин, Аллаһ та сынап карарга. Әмма шуларны эшләүне дәвам итсәң, моннан арыначаксың инде. Һәм сихердән куркырга кирәкми, чөнки Аллаһның рөхсәте юк икән, алар бер ни тәэсир дә кыла алмый. Вала юфлиху сахир хайфу ата. Кая гына сихерче килмәсен, ул уңышка
ирешмәячәк ди. Вала юфлиху сахирун. Сихерчеләр бер кайчан да Юнус сүрәсенең 77-нче аятында әйтәч, бер кайчан да уңышка ирешмәячәкләр ди. Сихерче куркырга кирәкми, чөнки Аллаһның әмере юк икән, сихер кирә алмый. Һәм шулай гale бар нитергә хөрмә финнигә шау. Чөнки ничек менә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям Бухари җыентыгында риваят кыла торган хәдистә من استصبح على 7 تمرات لم يضره سحر ولا سم حتى يمسي. Кемди иртә белән дә 7 хөрмә ашый икән ди, әмма кайбер риваятләрдә килә аҗва, ягъни хөрмәнең бит 50-дән арты сорты төре бар. Шуның инде Мәдинәдә генә үсә торган аҗва дигән түрі бар. Шуны кара ул, кичкенә дә була, зураклары да була, аҗва. Икенче риваятта килә, менә кем иртә белән шушы аҗва түрен ашый икән ди, 7-не ди, ул кичкә хәтлек ди, сихердән дә һәм инде төрле тәнебезгә зыян сала торган агулардан да имин булачак ди. Әмма бу хәдистә инде хөрмә дип килә инде. Хөрмәнең түрен монда күрсәтмәй инде. Шуларны нитсәк, без инде нит алабыз, шушы сихердән саклана алабыз. Әйткәнемчә инде Аллаһ белән бәйлерәк, элемтән яхшырак булган сайын көчлерәк, тақвалырак, намазың да үз вакытында укыйсың име, иртәнге кичке зикрләрне әйтәсең, тәһарәтле дә йөрисең, Куръан да укыйсың, шулаймы? Менә шушы әйткәнебезчә, йоклар алдыннан да шөкрәсең име, һәр намаздан соң шушы кул һалла фалак нәрсәләрне укыйсың, сиңа инде сихер ихтималы бик әз. Чөнки мондый чиста Аллаһны зикр итә торган җиргә керә алмый. Иллә дә мәр керергә мөмкин, сыналыр өчен генә, яки дәрәҗәңне күтәрер өчен генә, чөнки бит инде авырлык шулай бит. Һәм нәрсә ди? Соңгысы 5-нче аят: "Ва мин шәрри хасидин иза хасада" ди. Һәм көнченең көндәшкән вакытта булган явызлыгыннан саклау, сыену сорыйм ди. Ягъни көнчеләрдән саклану. Чөнки без беләбез, көнче кешеләр күп. Көнче ул бар бит, көнчелек гомумән 2 төргә бүленә. Бар ак көнчелек, бар кара көнчелек. Монда сүз бара кара көнчелек турында. Ак көнчелек ул башта әйтик әле кара көнчелек турында. Кара көнчелек ул менә кешедә берәр нигъмәт күбәеп китә икән, кеше шушы нигъмәтне анда бетүен тели. Мәсәлән, бер кеше яхшы эшкә урнашты, итезеп чыкты, яхшы машина алды, шулай бит инде яхшы гына матур гына яши, теге кара көнчелек кеше көнли. Карады, нинди яхшы эшкә урнашты ди, мин ди һаман стерәлеп йөрим, анда гади генә бер 3 тиен зарплата анда, миңа менә андый ишек ачылмады ди, менә үй янса ярар, машинасы ватылса ярар дип, теге шушы аңа Аллаһы Тәгалә тарафыннан биргән нигъмәте өчен бу тели аның бетүен. Ягъни аның шулай бай мул тормышта яшәвен теләми, яки сәламәтлек биргәндә Аллаһ Тәгалә теге авыртмый да, гел йөгереп йөри, бер кашан дару да эчми, больницага да керми, теге гел авырта, гел дару эчеп тора, һәм теге дә авыртса ярар, гел шулай сәламәт булмасын, ул да дарулар эчеп больниста йөри торган булсын дип, аңа тели нәрсә? Авырту. Шушы сәламәтлеген бетүен. Менә бу була кара көнчелек. Ягъни яхшылыкның бетүен тели шушы кешедә. Нигъмәтнең кимүен тели. Менә бу була кара көнчелек. Ак көнчелек, мәсәлән, бер кеше шундый, машалла, теге сәүдәсе яхшы бара, һәм күп итеп Аллаһ юлында сарыф итә. Анда хаҗга җибәрәме, анда мәчетләргә ярдәм итә, теге фәкыйрь мохтаҗларга анда ярдәм итеп тора, халарын түли, анда иләр салып бирә, башка шундый изгелекләр кыла. Һәм теге уйлый, машалла, кара ди, миндә дә шунхатлык байлык булса, мин дә шулай ярдәм итәрим. Тагын да күбрәк ярдәм итәрим дип. Бу инде ак көнчелек. Бу моның байлыгын бетүен теләми. Моннан нигъмәт бетүен теләми, киресенчә тели. Менә анда да булып, ул да шулай ук ярдәм итер идем ди. Халкыма, кешеләргә, мусульманнарга ярдәм итәрим дип, үзендә дә шушы мал булуын тели. Нәрсә өчен? Нинди ният белән? Файда китерү нияте белән. Бу инде ак көнчелек. Һәм менә бу кара көнчелек чын хакыйкый мөмин мусульманнарның сыйфаты түгел. Ул бер кайчанда кешедә булганга карап көнләшергә тиеш түгел. Ни өчен? Чөнки ул белә, аңа булган нигъмәт ул кемнән? Ул Аллаһы Тәгаләдән. Аллаһы Тәгалә кемгәдер сыный, безнең иманыбызны, безнең тақваларны кемгәдер күп бирә, кемгәдер әз бирә.
Һәм ул хикмәт иясе, ул белә кемгә күбрәк бирергә, кемгә әзрәк. Чөнки кемгәдер әзрәк бирдең икән, ул күферлеккә төшәргә мөмкин. Намаз укудан туктарга мөмкин. Гомумән инде Аллаһтан ерарга мөмкин. Кемгәдер киресенчә күбрәк бирдең икән, байытып җибәрдең, ул киресенчә Аллаһны онытырга мөмкин. Күрәбез бит, бу дөньяда да бар, машалла, кардәшләр. Гади генә эшләп йөргәндә, машалла, гел мәчеттә, Куръан ятлый, шундый ярдәмчел, кая гына нинди генә чара үткәрмә, иң беренче килеп җитә, тота, пешерә, чаба, йөгерә, сәдакалар бирә булмаса да. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә ачты, шундый изге күңелле булган, байып китте анда, машалла, зур кыйммәтле машиналарга утырды. Мәчеттә юк, Куръан ятлау юк, ярдәмчелек юк, вообще юкка чыкты һәм сорау та Аллаһ, гомумән намаз укый микәнсең дип. Җомгада да күренми башлый. Ягъни кайбер кешегә шушы байлык, шушы муллык киресенчә Аллаһтан ераклаштыра. Шуңа да шул сәбәпле кайбер кешегә Аллаһ Тәгалә байлык бирми, җитәрлек кенә бирә. Кемгәдер киресенчә байлык бирә, чөнки әгәр дә ул бай булмый икән, ул киресенчә диннән ерак аерга мөмкин. Чөнки менә Аллаһ Тәгалә дә бит Ниса сүрәсендә әйтә бит, 32-нче аятта: "Вала татаманнау ма фаддалаллаһ биһи баъдукум ала баъд." Сез ди Аллаһ кайберегезне башкаларга караганда ди, ни беләндер үстенрәк иткән нәрсәләр турында ди, көнләшмәгез ди, анда бушка хыялланмагыз ди. Нәрсә ди? Лирриҗали насиби мимма иктасабу ва линниса насиби мимма иктасабан. Вас'алуллаһ мин фадлих, инналлаһ кана бикулли шайин алима ди. Иратларның ди кәсеп иткәннәренә күрә үзелеше ди, хатын-кызларның кәсеп иткәннәренә күрә үзелеше ди. Сез ди фазилатны Аллаһтан сорагыз ди. Ягъни син көнләшмә бу кешегә карата, аның байлыгына, сәламәтлегенә, мул тормышына. Син Аллаһы Тәгаләдән сора: "И Раббым, миңа да шундый муллык бирсәң иде, миңа да шундый сәламәтлек бирсәң иде." Чөнки бит аңа Аллаһы Тәгалә бирә. Әйе, бәлки үзенә күрә тырышадыр, әмма бит күп кеше тырыша бит бу дөньяда. Әмма тырышканга карап, нәтиҗә үз теләгәнчәме? Юк бит. Чөнки менә аның бай булуына ул виноват түгел, Аллаһ Тәгалә фазилаты ул. Чөнки кайбер кеше каберләнер ярата, менә мин эшләдем, мин булдырдым. Юк. Эшләп кенә байытырган булса, бөтен эшчеләр бай булыр иде. Әгәр дә бөтен мин үзем күп укыдым, мин күп белдем, мин гыйлем әһле, шуңа шундый дәрәҗәгә ирештем дисә, гыйлем белән генә бай булса, бөтен профессорлар бай булыр иде. Бөтен анда нидер кандидат, доктор науклар, шулай бит. Анда 30 мең окладка өчен ялгап йөрмәсләр иде. Бездән бер нәрсә дә тормый. Кайбер кешеләр эшләмичә дә бер-ике генә товар алып сата, байып китә. Нәтиҗә Аллаһ Тәгаләдән, шуны аңларга кирәк безгә. Безнең тырышлыктан да бер нәрсә тормый, безнең үҗәтлектән дә бер нәрсә тормый. Бар нәтиҗә Аллаһ Тәгаләдән. Шуны онытмаска кирәк. Чөнки менә күпме тормышыбызда карасак, гыйбрәт алсак кешенең тормышына, яман тырыш кешеләр бар. 2-3 эштә эшли. Шулай бит, көнен төнен ялгап эшли. Ялы да юк. Әмма бит бай яшәмин. Тырыш бит ул, анча бай яшәмисең. Менә нинди гыйлем әһлеләре бар. Көне-төне укый, яза. Әмма шулай алганда Porsche Cayenne да йөрми, Дубайда квартирасы да юк. Кемдер анда көненә 2-3 сәгать кенә эшләп ала, машалла, яхшы ала. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә кемгә ничек бирә? Ничек ача юлларын, сәләтне анда, һөнәрне, кәсепне. Әйе, һичшиксез Аллаһка тәвәккәлләп сорап тырышырга кирәк. Әмма тырышлыкның нәтиҗәсе безнең гыйлемгә, тәҗрибәгә кайтып калмый, Аллаһ Тәгаләгә кайта. Күпме эшләп тырышып та бер нәрсә алмаска мөмкин без. Бар бит, кешеләр бит, әллә кайларга барып эшли, Себерләргә китә, анда чит илләргә бара, тырыша, эшли көне-төне. Хоп, алдалыйлар. Бер нәрсә бирмичә кайтарып җитәләр. Тырышты бит, эшләде бит. Нишәп сәбәп нәтиҗә юк соң. Без таянырга яратабыз бит. Тырыш булсаң гына була дип, тырышты бит, эшләде бит. Нишләп юк соң? Чөнки нәтиҗә Аллаһтан. Тырышлыктан да тормый, гыйлемнән дә тормый. Аллаһ Тәгаләнең нәтиҗәсе тора. Шуңа күрә Аллаһка тәвәккәлләп, Аллаһтан сорап, хәерле нәтиҗә сорап эшләргә кирәк.
Тырышканда да тырышлыкка таянырга түгел, гыйлемгә таянырга түгел, Аллаһ Тәгалә таянырга. Аллаһ бирсә генә нәтиҗә булачак. Аллаһ теләсә генә хезмәт хакы бирәчәкләр. Кеше менә таянырга ярата үзенең тырышлыгына, үзенең гыйлеменә, юк шул. Әгәр дә бөтен тырышлыктан гына булса, бөтен тырыш кешеләр инде иң бай кешеләр булыр. Күрә ялкаулар да бай яшәүчеләр бар бит. Бердә тырышмыйлар. Бармакка бармак сукмый, әмма ничек матур рәхәт тормышта яши. Нинди тырышлар бар, өчен эш каялы. Шуңа күрә аңларга кирәк. Менә бу фазилат Аллаһ кемгә ача, кемгә юк. Шуңа күрә менә Аллаһка таянырга кирәк, Аллаһтан сорарга кирәк, күңелләрне, калебләрне Аллаһтан элемтә, Аллаһ белән бәйле булырга тиеш. Аллаһтан сорыйк. Аллаһтан тора бу бөтен нәрсәләр. Һәм нәрсәди? Сез фазилатны Аллаһтан сорагыз ди. Менә бу аятны безгә искә төшермәскә кирәк. Көнләшергә ярамый. Ул фазилат кемгә бирә, кемгә юк, фазилатны Аллаһтан сорарга кирәк. Кирәкми көнләшеп аның нигъмәтен бетүен. Сора Аллаһтан, сиңа да бирсен дип. Һәм нәрсәди? Аллаһ дөреслектә Аллаһ бар нәрсәне белүче ди. Һәм Аллаһ Тәгалә иң хәерле белүче. Кемгә күп бирәсе, кемгә әз бирәсе инде. Һәм менә шушы көнләшү дигәннән кешегә күз тию кермәсен өчен, хәтта бит инде яхшы ният белән дә теге гаҗәпләнсәң, күзең каты булса, күз тиергә мөмкин. Күз тиде икән, шулай ук эшең бара я, машалла, синең кара нинди сәүдәң бара, нинди яхшы машина, күзең төште икән, күз тиде икән, все бәрелергә, машина ватыла башларга мөмкин, сәүдәңнән прибыль керем бетергә мөмкин. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә өйрәтте? إذا رأى أحدكم من أخيه ما يعجبه دي فليدعو له ببركة. Нәсаи Ибн Маҗа җыентында килгән хадистә, әгәр дә кардәшегездә бер гаҗәпләндерә торган нәрсә күрсәгез ди, бер матур анда шулай бит инде, бер сезгә күңелгә ята торган охшаш инде, бәрәкәт теләп дуа сорагыз ди, дуа кылыгыз ди. Машалла, табаракаллаһ. Аллаһ теләде, Аллаһ да бәрәкәт бирсен дип. Аллаһумма барик, Раббым бәрәкәтеңне бирсәң иде. Яки анда баракаллаһ фик, Аллаһ Тәгалә бу эшеңдә бәрәкәт бирсәң иде. Ягъни бәрәкәт сорарга кирәк, нәрсә өчен? Күз тимәсен өчен. Ә менә субханаллаһ, машаллаһ гына дип әйтү бәрәкәт сорамыйчы. Бу дөрес түгел. Күбебез хаталана, кичкенә балалар күрсәк анда яки шул гаҗәпләндергән әйбер субханаллаһ, субханаллаһ дибез. Әлхәмдүлиллаһ, хәерле зикр, бер сүз дә юк. Әмма күз тимәсен өчен бу гына җитмәй. Күз тимәсен өчен бәрәкәт сорау кирәк. Нәрсә дип? Аллаһумма барик. Яки икенче төре машалла, табаракаллаһ. Яки ничек? Баракаллаһ фик. Аллаһ да бәрәкәт бирсен. Шушындай бәрәкәт сораганда гына күз тию ихтималын без киметәбез, бетерәбез. Әгәр дә шулай дип әйтмибез икән, күз тиергә мөмкин. Ак көнчелек булса да, әгәр дә кара көнчелек юк икән, күңелдәге яхшылык кына икән, бәрәкәт сорамады икән, күз тиергә мөмкин. Шуңа күрә онытмыйк нәрсәгә? Бәрәкәт сорарга. Машалла, табаракалла, Аллаһумма барик, баракалла фик дип инде. Һәм шуңа да менә күз тимәсен өчен үзебезгә дә күз тимәсен өчен Аллаһ Тәгаләдән шу дугалар белән, шушы сүрәләр белән шүкреп торырга кирәк инде. Һәм инде әйткәнемчә инде шушы сихрга кайткан кебек, иртәнге кичке зикрләрне әйтергә кирәк, тәһарәтле йөрергә тырышырга кирәк инде. Һәм әгәр дә беләбез икән, арабызда көнче кешеләр бар. Ул көнче кеше турында бик күп сөйләшеп мактанып торырга кирәкми, ниъмәтләреңне күрсәтеп, менә шуны алдым әле, шул булды әле, шуны очраттым әле. Беләсез икән, күзе каты кеше, көнче кеше. Всё, сәлам хәлләр ничек, артыгын сөйләп тормаска тиеш. Һәм гомумән хадистә бар бит. Миңа хәтерләмим менә кайсы риваятта килгәнен, әмма ул сахих хадис, галимнәр аның теге сахихлыгын расладылар. Теге берәр эш эшләргә ниятләсәгез ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям зур эш, берәр проект дигән диме? Аны бик кешеләргә сөйләп йөрмәгез ди. Чөнки һәр эшнең үз көнчесе була ди. Шушы көнче килеп күз тиергә мөмкин ди. Аңа күрә теге кирәкле кешеләр белән генә киңәшләшеп аласың да, теге тақвалы, иманлы диек инде, көнче булмаган кешеләр белән статусларга куеп, сторисларга куеп, шуны эшләргә җыем дип, теге максатларыңны анда сөйләп йөрергә кирәкми. Чөнки һәр эшнең үз максаты. Бу мөмкиндә теге нинде?
сихерчеләргә дә, көнчеләргә дә эш җиңеләйде. Бөтен теге тормышыбызны интернетка чыгарып салабыз, шулай бит. Сихерчегә дә җиңел хә, чәчтә, тырнак тезләп йөрүче карточканы хоп Instagramнан анда статустан ала да, принтердан чыгара да, все сихер ясый, шулай бит инде. Көнче кешегә дә күп кеше әйтә, эш бармый, ни бармый, ни, конечно бармый, бөтен планыңны, бөтен максатыңнан да, бөтен дөньяга ачып саласың да инде. Душманнарың да булырга мөмкин, син яратмаган кешеләр дә булыр, көнләшкән кешеләр дә булырга мөмкин. Все, көнләшеп анда бәддуа кылып куйды икән, булмасын, ирешмәсен. Все, эшең бармый. Шуңа күрә киресенчә, менә бу статус сторисларга счастье любит тишины дип әйтәләр. Бәхет нине ярата дип теге тыйнаклыкны. Әгәр дә чынлап та бәхетле буласың килгән, эшеңнең дәвамлы булуын, бәрәкәтле булуын булдыралганча яшәргә кирәк. Шушы бәхетне дигәндә балаларын куялар да анда балаларына күсти аннары. Шуңа күрә, менә күстисә нишләргә соң менә әгәр дә без беләбез икән, шулай менә бу Нәсәи җыентында килә торган хәдистә ул. Әгәр дә беләсең икән, төп төгәл кем сиңа күз тидерелә. Сөннәт буенча нишләргә кирәк инде? Бу кешегә шушы бер табакка диек, менә кем күз тидерде, шулай бит. Бала уйнап йөри иде, бер кеше килде дә, ул күрде дә, ул нинди матур шибәр бала, бу китте, хәле начарайды. Анда хәле уйныйсы килми, кәефсез. Димәк бит инде беләбез, бу кешедән булды дип. Бу кешене тәһарәт алдырабыз да табакка. Һәм инде Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям фәамара Амиран ан ятавадда, Амир исемле кешегә тәһарәт алырга кушты. Фәхазал ваҗһу ва ядайһи иля мирфақайн, кулларын, битләрен терсәккә хәтлек юлды, өч тапкырды инде. Һәм аягын, һәм инде яки теге шалбарның эчке җирен суга тыгып ала инде шул табакка инде. Әгәр дә хатын кыз икән, юбкасын эчке җирен инде суга тыгып бара. Һәм шушы кемгә күз тиде? Ни белән алып инде, чүмеч белән алып, арткы ягыннан бу кешегә инде суны куярга кирәк инде. Шулай итеп, бу кешене күз тиюдән арындыра торган, давалый торган иң ышанычлы төре. Әгәр дә төгәл белсәң инде, әгәр дә төгәл белмәсәң, әйткәнемчә инде шушы эшкәргә кирәк, шушы сүрәләр белән Кур'ан укып инде, һәм башка Аллаһны зикр итә торган зикр дугалар белән инде. Шуңа күрә менә бу сүрәләр безне өйрәттеләр, күңелләрне инде Аллаһ Тәгалә белән бәйләргә. Аллаһ Тәгалә бар иткәч, шушы төрле явызлыкны, шәкерлекне диек, аннан саклауны сорарга кирәк инде. Чөнки ул теләми икән, бер нәрсә дә була алмый. Шуңа күрә бу күрсәтә, ничек без элемтәне Аллаһ белән яхшыртырга тиешбез инде. Һәм караңгылыкта менә бу ястүдән соң инде кирәк-кирәкмәс урамга чыгудан шулай сакланырга кирәк инде. Шушы Кур'анны укып, зикрләр әйтеп, шушы сүрәләрне итеп шкырып торырга кирәк безне һәр вакытта да. Һәм белдек, көнләшү, сихер, бу ярамый. Сихер инде гомумән зур гынах, күферлеккә китерә торган, имансыз калдыра торган инде. Һәм хакыйкый мусульман кешесендә кара көнчелек була алмый дидек, чөнки бу бөтен фазилет ул Аллаһ Тәгаләдән инде. Һәм менә шушы сүрәләрне дә шулай менә аңлап, үзебезне эшкәрәбез икән, һичшиксез инде моның хакыйкатьтә файдасы тиячәк. Тию генә түгел, бик зур файда саклау, сыену, көчле иммунитет булачак. Менә кеше бит инде саклану чарасыннан аны теләсә нәрсәләр эшли, шулай бит. Миләш агачлары таккан була, баланың уртасына помада куйган була, мендәр астына пычак, җин уйдырмалар. Кеше үзе уйлап чыгарган. Без уйдырма берни файда китерми торган. Чөнки файда китерә. Чөнки бу әйттебез, бөтен явызлыкны Аллаһ та бар итте дидек, шулай бит инде. Сынап карар өчен кешелекне һәм Аллаһ кына саклый. Шушы барча әшәкелектән дә Аллаһ Тәгалә кушкан юллар аша гына Аллаһ Тәгалә саклый. Ничек итеп? Санап күрсәткәнчә. Шкырулар, дугалар, зикрләр. Шуңа да хит әллә нәрсәләр бөтен битен помадага куеп, бөтен миләш агачына бәйләп куй, бөтен караватын пычактан торсын, колючий проволока белән име, ул җиннән дә, күз тиюдән дә, бозыклыктан да саклый алмый.
Чөнки Аллаһ Тәгалә бу бузыклыкны бар итте һәм ул гына күрсәтте ничек сакланырга шушы юлларда. Кеше нәрсә генә уйлап чыгармасын анда. Бу файда бирми. Файда бирә Аллаһ Тәгалә ничек Коръәндә әйтте һәм Пәйгамбәр үзенең тормышында, хадисләрендә сөйләп күрсәтте. Шуңа күрә җиңел. Шуларны укып эшкереп барабыз икән, балаларны өйрәтәбез икән, балаларыбызга укый торган дога бар бит инде. Уайзука би калиматилла тамма мин кулли шайтани хамма ва мин кулли айни ламма дип шушы эшкерү дуаларын әйтәбез икән. Менә өчен антивирус өчен, защита өчен, иммунитет. Менә шул гына саклый ала. Һәм Аллаһ Тәгалә тәүфик хидаят бирсен, менә моны аңлап, күңелләргә салып куя биме, гамәлдә кулланырга. Шушы сүрәләрне һәр көнне иртәнге намазда 3 тапкыр укырга, Ихлас, Фалак, Нас, иртәнге зикрләрне әйтергә, илә икендедә 1 тапкыр укырга, ахшамнан соң 3, ястүдән соң 1 һәм йоклар алдында үзебезне эшкереп ятырга инде. Шул вакытта Аллаһ Тәгалә безне саклаячак. Аллаһ Тәгалә хидаят тәүфик бирсен безне барча бузыклыклардан да, шушы бузыклыклар белән сыналарга язмасын, һәр вакытта да Аллаһ Тәгалә биргәнне шөкер итеп, канәгать булып яшәп, изгелекләр кылып яшәргә Аллаһ Тәгалә хидаят тәүфик биреп һәм ахыр чиктә инде Фирдәүс җәннәтләренә кергән насыйп әйләсен. Субханака ва бихамдик, ва ашһаду ан ла илаһа илля анта, ва астагфирука ва атубу илейк.